Bir yıldan Qozanның Куяшлы шәһәр микрорайонында яшәүчеләр үзәккә санаулы минутлар эчендә барып җитә алачак. Идел буе районында төзелүче транспорт юлы белән бүген шәһәр мэры Илсур Метшин танышты. 4 полосалы трасса куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар федераль программасы буенча ясала. Рания Абдрахманова эш барышын күреп кайтты. Вид такой открывается красиво. Bir yıldan bu motorlukka машина ташкын өстәләчәк. Булатов белән Борисковская урамнары арасында 800 метрлы яңа юл салына. Это долгожданная наша. Бик озак көтелгән транспорт артериясе бу. Төп юлларның берсе булачак. Иң катлаулысы да. Беренче генә юл төзүбез түгел, тик монысында каршылыклар җитәрлек иде. Беренчесе юлның Элешчә торак йортлар аша узуы. 75 йортны сүтеп, анда яшәүчеләрне күчерергә туры килгән. На сегодняшний момент Бүген 57-се хәл ителде. Иң авыры судтагы эшләр. Халыкка акчалата компенсация тәкъдим ителде. Шуңа үзләренә башка торак сатып алалар. Икенче каршылык коммуникация шелтәрләре күп булу. Шулай да эш план буенча бара. 30% үтәлде эш. 30% калды 70%. Төзелешнең беренче өлешендә Куяшлы шәһәр микрорайонындагы Бакый Урманчы урамы тулы урамы белән тоташа. Шунда ук истән узучы заманча юл барлыкка киләчәк. Кирәк, уңайлы, киң, әйбәт, яхшы юл. Ну, тегеннән бит инде ураткыч, әлләкәләрне уратып барырга кирәк. Безгә поликлиникага да барып йөрергә кирәк. Хәзерге вакытта казу эшләре дәвам итә. Моннан инде 15 меңгә якын йөк машинасы белән туфрак чыгарылды. Төзелеш эшләрен кыш көнендә туктатырга җыенмыйлар. Һәм инде киләсе елның августына ТАССРның 100 еллыгына уздырыла торган бәйрәм чараларына шәһәр үзәгенә әлеге юлдан барып булачак. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.